Бүгін Қозанда Якутияда эшләнгән күргәзмә ярминкә территориясендә Себер кунаклары үзләренең иң яхшы проектларын һәм инновацияләрен, сәнгать өлкәсендәге казанышларын тәкъдим итә. Ул Татарстанда Якутия көннәре кысаларында үткәрелә. Я создаю на персонаже базовые тени определенного оттенка. Я выбрала... Рәсем ясау өчен планшетта бер сызык сызуың да җитә. Шул рәвешчә анимация туа. Мондый сурәтләрне хәтта бала да булдыра ала дип саный анимацион студиягә нигез салучы Игорь Шарин. Берничә ел элек Якутскида ул балаларны графика һәм анимация буенча укыту студиясенә нигез салган. Бүгенге көндә Россиядә берничә филиалы һәм йөзләгән укучысы бар. Мы занимаемся обучением рисованию детей. Такие направления, как скетчинг, 2D-рисование, 3D-моделирование, анимация. Без балаларны программалаштыру, анимация һәм моделләштерү юнәлешләрендә рәсем ясарга өйрәтәбез. Монда һәвәскәрләр дә, белгечләр дә бар. Казанда Якут проектының филиалы ачылды. Балалар өчен анимация студиясе Якутиядән Татарстанга алып килгән проектларның берсе. Саха Innovation күргәзмәсендә 10-нан артык эшләнмә бар. У нас, вы знаете, в Якутии тоже развита инновационная экосистема. У нас есть IT-парк, есть акселератор, есть собственный креативный кластер. Якутиядә инновацион алгарыш системасы киң җәелгән. Аларның һәрберсенең үз тармагы, тәҗрибә уртаклашу өчен IT-парк һәм күргәзмә оештырдык. Биредә әлбәттә барысы да юк, сайлап кына китердек. Игенчеләр сарае янындагы мәйданда якут пычаклары, төрле алкалар, кымыз өчен милли кәсә, милли кием салым, хәтта ат шәшеннән эшләнгән әйберләр дә бар. Идел Кыямов, Полина Лисина, Айрат Каюмов, Никита Граханцев, Кадрия Мирсияпова, Татарстан яңалыклары.